Менә кечкенәләре бар. Сәлам, дуслар! Бүген мин сезне үземнең казларым белән таныштырам. Менә алар. Безнең хуҗалыкта менә монда 16 каз, а су буенда тагын бар 15 казыбыз. Хәзер мин сезгә күрсәтәм, ничек ана казны һәм ата казны аерырга. Ана казның томшыгында ул менә болай очып китә, менә болай очып китә. Туп-туры очып китә. Ә менә ата казларныкы, аларның тау шикелле. Башта, башта тау шикелле, аннары тагын очып китә. Менә моннан мин сезгә күрсәтәм. Әнә ата каз. Ана әле менә монда менә шундый әбере бар. Шундый бугорок шикелле. Ә менә ана казның андый бар, ну, кечкенә генә. Казларның бар кечкенә генә тешләре. И алар ул тешләр белән чеметеп чирәм ашыйлар. Без аларга бодай, солылар бирәбез, ботка әзерләп бирәбез. Һәм тагы без аларга бәрәңге суда пешерәбез. Алар аларны бик тәмләп ашыйлар. Әйдәгез казларны ашатабыз. Безнең тегендә дә бар казларыбыз. Киттек күрсәтәм. Һәм бу ягын суларның бөтенесендә. Аларга да ярамый бит. Безнең казлар Бәтке елгасында рәхәтләнеп су коеналар. Алар шулай иртә белән китәләр дә һәм кич белән ашарга кайталар. Без каз итен бәлешләргә, ашларга турыйбыз. Ә менә тозлы каз менә мондый.